табышмак әйтәм? Жавабын тап. Әйе, нәкъ шулай. Без бүген сәламәтлек иленә сәяхәт кылырбыз. Әлбәттә инде табышмаклар ярдәмендә. Бит кулыңны юасың, хай рәхәт дип куясың. Чисталыкны ярата, хуш исләрен тарата. Сабын. Эштә ята ул пысып, чыгарам аны кысып. Щотка белән гомергә, яшиләр бергә-бергә. Теш пастасы. Тешләре бар, ләкин аралы. Нәрсә икән уйлап карале. Иртән торсам шуны эзлимен, чәчләремне рәтләтис, димен. Тарак. Тыгыз бәйләнгән кыллар гүя игезәк уллар. Тешкә таба кертәсең, алга артка йөртәсең. Теш щоткасы. Кирәк булса мунчада, минем исемем. Мунчала. Битне кулны корыта, үзе чисталык ярата. Сөлге. Һаман йөгерә, бер дә армый. Аннан башка тереклек тә тора алмый. Су. Шома табанлы чана, атсыз да алга чаба. Җитез булса аяклар, кулда булса таяклар. Чаңгылар. Йөртәләр аны һәр вакыт, каты-каты типкәләп. Җан фарманга йөгерә ул, тормый бер дә үпкәләп. Футбол тубы. Елгада су акканда, эшсез без ял итәбез. Юлгабызга әйләнгәч, без йөгереп китәбез. Тимер аяклар. Әфәрин, син барысын да дөрес әйттең.